Бәйләүчеләрнең куллары кулга якмый. Үз баш киемнәре ыек баш, җылы свитер һәм хәтта уенчыкларга кадәр бәйлиләр. Тиздән әлеге әйберләрне Донбасс Халык Республикасына мохтаҗларга җибәрәчәкләр. Түбән Кама Пенсионерлар союзы беренчеләрдән булып Бабушкина забота акциясенә кушылды һәм халыктан җылы әйберләр җыя башладылар. Шул ук вакытта кайберәүләр үз куллары белән бәйләргә кереште. Петелька за петелькой, ряд за рядом. Оек баш, бияләй, башка җылы өс киемнәре. Булар барысы да Татьяна Афанасьеваның хезмәт җимешләре. Ул бала чагыннан бирле бәйләү белән мавыга. Бер көн эчендә берничә әйбер бәйләргә өлгерә. Үзенең әйтүенчә, бу мавыгу тынычландыра, кәефен күтәрә. Хорошее подспорье. Во-первых, занимает время. Яхшы ярдәм, беренчедән вакытым бар, бәйләү миңа рәхәтлек бирә. Кайберләре белән үзем дә кулланам. Яисә якыннарыма һәм туганнарыма бүләк итәм. Менә хәзер мохтаҗ кешеләргә, Донбасста яшәүчеләргә җибәрәсем килә. Донбасста җылы әйберләргә мохтаҗлар арасында балалар бик күп. Алар өчен кайгыртучан хатын-кызлар үз куллары белән бүләкләр әзерли. Не только носки мы вяжем, вот я, например, не только носки, вот я вязала крючком. Оек башлар гына түгел, менә мин әйтик, Донбасста яшәүчеләргә юынганда куллану өчен мунчалалар да бәйләдем. Барысы да мохтаҗларга ярап куяр дим. Пенсионерлар союзы активистлары июльдә Бабушкина забота акциясе башланганнан бирле әйберләр җыя башлады. Инде йөзләгән шәһәр кешесе җылы әйберләр, баш киеме, шарф, куртка, оек башлар, башка әйберләр алып килде. Көз һәм кыш айларында буларның барысы да кирәк була. 2 раза в неделю по 1 часу мы занимаемся. Атнага 2 тапкыр берәр сәгать шөгыльләнәбез, чөнки безнең башка эшләребез дә бар әле. Шундый затлы һәм кирәкле шөгыль яратып бәйлибез. Пенсия фонды бинасында җылы әйберләрне 2нче катта җыялар. Пенсионерлар союзының җирле бүлеге 2 партия кием җибәргән инде. Хәзер 3нче комплект әзерләнә. Акциядә теләге булган һәркем катнаша ала. Алия Галиуллина, Алмаз Кашаев, Татарстан яңалыклары, Түбән Кама.